Кайнатма. Димәк, син Низамов белән курадың кайнатманы һәм Әйе. Аскар белән карадым. Беләсең, ул ничек килеп чыкты? Башында башланды бит инде шушы подкаст һәм минем өчен бу шундый бөтен җирдә яңалык булып чыкты Әйе, башта. яңалык. Ул шундый кызык, татар телендә подкаст, кызык. Һәм мин аның беренчесен карадым, әлбәттә. Гомумән миңа Аскар белән кызык иде шуннан да, мин аны карадым. Син Аскарның фанаткасы әле. Гауга. Мин аның фанаткасы. Мин аны беләсем, икенче күрдем. Кемдер видео төшергән соңгы концертта Гауганың инде презентациясендә альбомның. Һәм анда Илүсәби басып Каты сикерә кычкырып җырла. Әйе. Мин аның концертына бардым. Кызганычка каршы ул ничектер тиз булды. Без кирдек тә, шул 1-2 тапкыр сикердек тә, ул концерт шундый тиз тәмамланды. Җитмәде, гомумән. Әйе. Аскар белән карадым подкастны. Аннан соң, беләсеңме, ничек килеп чыкты? YouTube әкрен эшли башлады бит. Әйе. Һәм уже ничектер ул төшеп калды дигәндәй. Шуңа күрә без аерым бит әле ВКонтактеда да салабыз видеолар. Шулаймыни? Анда да бармы? Чөнки мин аны YouTube'та гына карыйдыр идем. Димәк, ВКонтактеда бар. Аннан соң ничектер мин компьютерны куштым да, мин әйтәм, кая әле YouTube'ка керим әле. Һәм анда Илмир белән эфир кызылынып торадыр. Һәм мин шуңа юлыктым. Шулай ук рәхәтләнеп карадым. Шуңа күрә мин яратам сезнең подкастны. Икесен генә карадым. Без инде фанатларны чакыра башладык. Шуннан да безне карый торган кешеләрне чакыра башладык. Минемчә, мин аны синең өчен карыйм. Әйе. Ансы өчен рәхмәт. Син шундый рәхәт интервьюер. Шуңа күрә мин шуңа рәхәтләнеп карыйм. Бу чөнки интервьюда түгел, шуннан да шундый ниндидер аралашу, әңгәмә дип әйтәсе килә, име? Менә без бит инде күп очракта Илүсәне сәхнәдән күрәбез, сине дип әйтәсем килә инде. Син шундый дөрес куелган тавыш белән җырлый торган җырчы име? Һәм шул вакытта эстрада җырларында җырлый ала торган. Андый менә ике өлкәдә дә булдыклы булу авырлыклар китерәме сиңа? Ничек син бер варианттан икенче вариантка күчәсең? Менә андай лайфхагы бармы? Ул җиңелеш түгел. Җырлыйсың бит син шуннан да. Әйе. Ул җиңелеш түгел. Мин аны ул шундый рәхәт, ул былай гына әйттерәсең дә, былай иттереп җырлыйсың да дип әйтмим. Юк, бу дөрес түгел. Мин аны үземнең үзем белән килештем дип әйтсәк була. Мин инде үземчә менә бу әйберне мин былай җырлыйм, менә бу әсәрләрне мин менә былай җырлыйм дип үземә шундый установка куям. Һәм әлбәттә бу инде күнегүләр, репетициялар ярдәмендә куела. Шуңа күрә монда инде үзеңдә менә шушы бу бит миңа кызык. Бу теге шулай кеше куя дип түгел. Бу миңа кызык. Шуннан да шулай ук менә Аскар белән безнең чыгышларыбыз, ул шулай ук минем идеям күбрәк. Ул инде Аскарга рәхмәт, ул ризалашты. Әйе, хәтта минемчә безнең аның белән уңышлы җырларыбыз бар. Менә шушы теләгемне минем тормышка ашырырга юл куйган дип әйтимме соң инде. Гомумән проектларга, кешеләргә мин бик рәхмәтле. Чөнки күп кенә кеше мине опера башкаручысы гына буларак белә. Монда инде мин үземне икенче яктан ача алам, күрсәтә алам һәм бу миңа рәхәтлек китерә. Минемчә бу иң мөһиме. Һәм аны тамашачы безнең күрә, сизә. Әйе. Бит опера җырлау авыррак күпкә име? Күп беренчедән өйрәнү вакытын сарыф итә ничаклы. Ничә ел өйрәндең син менә шулай җырларга? Ул туктаусыз процесс диген. Бу туктаусыз процесс, мин һаман да өйрәнәм. Мин һаман бу һөнәремне чарлыйм дисәң дә була. Менә 2024 елда мин бу юлга профессиональ яктан аяк басуыма 20 ел. 2004 елда мин музыка көллиятенә укырга кердем. Һәм менә шушы көннән минем инде бу урысча әйткәндә осознанно аңлап шушы профессиядан баруым. Әлбәттә, аның уңышлы еллары булды, уңышсыз еллары булды. Син уңышларга кертәсең менә Европада яшәп алганыңны беләм мин, име? Шул керәме уңышлы вариант елларга? Бу бәлки инде нәтиҗәседер аның. Ул бит 9 ел буе укыганнан соң Европага китүем.
ул 4 ел музыка күллияте, аннан соң 5 ел консерватория. Менә сиңа 9 ел. Һәм 9 елдан соң мин тагын да шушы профессиямда үземнең һөнәремне икенче югарылыкка күтәрер өчен Европага киттем. Һәм анда бик яхшы кулларга эләгүем, шулай ук минем бәхетем. Чөнки бер талант белән генә ерак китеп булмый. Синең юлыңда яхшы остазың булмаса, Шуннан да клиенткә бит инде барыбер анда да инде сойлап алалар, сәләтлегенә балалар. Син җырлый белмисең икән, сине алмыйлар. инде тавышсыз кешеләрне белән кирип булмый анда. Юк. Әле анда акча түләп укучылар да бар, әлбәттә. Юк, минем укыган заманда бар иде инде акча түләп укучы студентлар. Аңа карамастан, акча түләп укучылар да уңышка ирешәләр. Мин алай димим. Менә күп кенә башкаручылар әйтәләр бит, миңа вы бездарность дип әйттеләр дип, кире бурган укытучылар булды диләр, мәсәлән, интервьюларда аны күбрәк сөйлиләр бит инде. Һәм чыннан да, менә ул кешенең тормышында менә безнең сыман түләп уку мөмкинлеге булса, бәлки ул тизрәк үзенең шу югарылыгына менеп җитәр иде, бәлки. Бәлки менеп тә җитмәс иде. Монда әйтеп булмый аның. Димәк, тырышлык та кирәк булып чыга. Сәләткә җитми, тырышлык кирәк. Остаз кирәк булып чыга инде. Остаз кирәк. Үҗәтлек. Мин иртәнге 8-дә музыкаль училищега килеп утырадырым. Һәм кичке 6-да мин аны чыгып китәдерим. Көнем гомумән тик музыкаль училищеда үткәнен хәтерлим. Ул менә мин әле йоклыйм үзем фортепианода пьесалар өйрәнәдерим, үземнең әсәрләремне өйрәнәдерим. Чөнки сәгать 8-дән 9-га кадәр әле синең шөгыльләнү мөмкинлегең бар. Чөнки аннан соң класслар барысы да инде дәресләр белән тулган була. Шөгыльләнергә класслар юк. Безгә бит инде мөһим инструмент булу. Мин фатир снимать итә идем. Анда әлбәттә юк инде фортепиано рояльләр юк инде анда. Аннан инде көн дәвамында мин укыйм. Көн дәвамында булган менә шу буш вакытларда библиотекада утырасың, тыңлыйсың. Чөнки ул вакытта да әле интернетның яңа гына әле менә киң кулланышта булып килүен чорыгына иде әле. Һәм күп кенә музыка әле анда да юк иде. Шуңа күрә без библиотекада пластинкалардан угадайкаларга шушы музыкаларны тыңлап, композиторларның әсәрләре белән танышып утырганым хәтердә. Әле ул шулай ук параллель рәвештә конспект, китап һәм башка әсбаплар. Менә шундый. Инде консерваториядә анда инде икенче тормыш. Анда гомумән син студент, анда проектлар безнең уже барлыкка килде. Опера студиясында. Ул проектлар. Син сөйладың, анда булгандыр эстрадный варианты да, име опера варианты, или сиңа әйттеләр менә сиңа шул гына. Консерваториядә бар вокальное искусство дигән факультет. Анда мин укыганда академическое пение факультеты бар һәм халык бүлеге факультеты. Ул халык бүлегенә бер генә кешене алалар. Фольклор вот шундый җырларга име? Әйе. Нигә шул бер кеше, шундый бер кеше бармаганга күрәме, или нәрсәгә? Юк, шулай урыннар. Академический вокалга да син безне 40 кеше алалар дип уйлыйсыңмы? Юк. Калганнар нишлий? 10 кеше алалар. 10-12 кеше. Әле бу башында, әле бу түләүле укучылар белән 10-12 кеше. Төшеп калалар диген күбесе. Төшеп калучылары да бар. Шуңа күрә без гомумән штучный товар һәм ел сайын менә бер йолдыз чыкса, йолдыз инде, бу инде в кавычках әйме, бу инде бик зур бәхет. Чөнки ел сайын йолдызлар тумый. Ел сайын йолдызлар чыкмый. Ләкин аңа карамастан, менә мин әйтер идем, безнең курсыбыз яхшы курс булды. Минем курсташларым синең бергә укыганнар инде бергә эшлисез хәзергә вакытта. Бергә бер сәхнәдә җырлыйбыз. Шуңа күрә гомумән безнең курсыбыз, мин әйтер идем, йолдызлы курс булды. Елы шундый булган бәлки, син шундый. Шулайдыр. Әллә бер-беребезне шулай
Ул беләсеңме ничек шундай чоры булырга мөмкин аның. Менә мин дә гимназиядә укыганда, безнең гимназиядә бөтен балалар да кемдер билгеле шәхесләрнең балалар, алар бер юлы тапканнар, балаларны. Алар бергә үстеләр. Үскәннәр. Хәзер Айсылу балалар үсә бит Айсуның. Һәм Айсылу әйтә, менә безнең белән укыган кешеләр алар бала табып, безнең балалар бер юлы бер классларда йөри, бер тирәдә инде. Әйе. Һәм чыннан да Айсылу аңлый инде хәзер алар үсеп чыккачтан ул мәктәпләрдән алар барысы да нидер билгеле шәхес булачаклар. Һәм менә Айсылуның да балалары, менә без мондый кешеләр белән укыдык дип истиялар. Ул нидер шундый моментта бушлык була да иманы резко тула. Әйе, шулайдыр. Чөнки мин аны үземнең өлкәдә генә түгел, калган өлкәләрдә дә аны күзәтәм. Бу инде мәсәлән, бишеләр арасында да, музыкантлар Циклның арасында. бушлыгы вакытка төшү була да, аннан соң яңадан күтәрелеп башлана. Әйе, бу инде шушы цикличность. Кайнатма. Достлар, барызга сәлам. Бу Кайнатма подкасты сез аны я карыйсыз, я тыңлыйсыз. Тыңлыйсыз аны Болгар радиосында, карыйсыз я Music Label площадкаларында. Безгә килә кунаклар сәләтле һәм билгеле шәхесләр. Кунакта бүген Илүсә Хужина. Әйе. Дөресме? Әйе. Ул да булса җырчы. Әйе. Дөрес әйтәм. Әйе. Мин җырлыйм. Мин синең белән беләсеңме? Ленария Муслимованың киңәше буенча синең белән шәхси тормыш турында сөйләшәсем килгән. Ышанасыңмы? Кызык икән. Ул менә мин соттым Ленарияны. Аның белән шуның турында зоклап сөйләшеп була, ничек ул үскән үзенең профессиясендә, ничек ул Европада яшәп алганын да сорарга онытма. Ничек аның менә остазлары белән эшләве турында. Аннан соң бәлки үз тормышында ничек бәхетле яшәвен дә сөйләп китер дип әйтте. Менә ачылып китер бәлки. Шуңа күрә без синең белән бит инде Европада яшәп алганын сөйләдек. Ул булда булса, нинди Германиянең Алман иленең шәһәрендә яшәдең син? Кöln. Кöln шәһәрендә яшәдең. Ничә ел? Ничә ел? Әйе. 2 ел. 2 ел магистратурада укыдым мин анда. Калып, шунда каласым килә дигән фикер тумадымы? Гомумән минем анда китүемнең максаты ул уку иде. Мин андый максатлар куймадым. Менә китәм, менә калам, анда иҗат итәм. Минем төп сәбәбе ул уку иде. Һәм инде укыган шушы чорда, әлбәттә, аралашу, аннан соң проектлар, алар үзенә кертеп җибәрделәр, әлбәттә. Егетләр. Егетләр дә бар иде. Үзләренә җәлеп итүче бу. Әйе. Ләкин алар менталитетлары буенча алар миңа якын кешеләр түгел. Нәрсәсе белән аерыла менә менталитет дигән бик яхшы әйбер. Әйттең син аерасың менә. Мин дә күп психик иткән кеше име, һәм кире кайтасың да безнекеләрдән дә адекватрак кеше юк икән аңлап кайтасың. Әйе. Нәрсәсе белән сиңа ошамады, нәрсә туры килмәде? Ошамады да түгел. Ул беләсеңме? Бәлки фикер йөртүләре белән. Без барыбер ничектер бердәм яшәргә тырышабыз дип әйтимме соң. Анда бит мәсәлән бала туа, аңа 18 тула һәм ул китә. Үз тормышы белән яши башлый. Тормышы белән. Анда беләсеңме, анда еллар буе әти-әнисе белән аралашмаучылар бар. Еллар буе. Шалтыратып хәлен белүче дә юк. Анда менә ничектер менә ул норма. Тегеләр дә үпкәләми, булар да үзен кайгы сизми индеме? Соң белмим инде, бәлки үпкәлидер. Ләкин анда ул ике кешенең берсендә менә шундый мөнәсәбәтләр. Бездә без ничектер күмәк яшибез. Сизәсеңме аны? Мәсәлән, туганнар белән аралашып, ничектер. Мин үзем алай булдыра алмыйм. Минем гаилә, алар күбесе менә Айсылулар, әниләр, алар инде менә бөтен гаилә белән ничә кылганда двоюродныйлар, өчюродныйлар булсын име, барсын да белеп яшәп яталар. Мин берсен дә белмичем күн икән. Менә мин Германиядә яшәргә тиеш. Юк, бу минемчә, мин дә әйтә алмыйм. Теге көне-төне мин теге телефоннан яки булмаса күрешеп аралашам дип әйтә алмыйм. Ләкин мин алар белән менә шушы связь, элемтәмне тотам. Мин аны тоям. Теге көн сайын сөйләшеп тормасам да, без кайчакта сеңлем белән атнага бер күрешәбез мәсәлән. Туган сеңлең диме? Әйе, бер туган сеңлем белән. Аңа карамастан без аның белән элемтәне үзмибез. Мин беләм, миңа минем
нинди генә ситуация булмасын, мин аңа шалтыратсам, ул миңа һәрвакыт җавап бирәчәк, ул һәрвакыт килергә әзер. Иң якын дус булып Әйе. чыга инде, Шуңа күрә монда инде менә шундый мөнәсәбәтләр. Аннан соң дуслык та шулайрак кебек. Әллә ул миңа шулай тоелды гынамы? Бәлки чыннан да мин анда үземнең дусларымны бәлки тапмаганмындыр. Мин әйтә алмыйм. Бу аңа карамастан, мәсәлән, менә премьера алдыннан анда бар шундый аларның той. Ул инде уңышлар дип атала торган менә шундый ниндидер фразалары. Һәм алар бер-берсенә ниндидер бүләкләр бүләк итешәләр. Менә ниндидер шундый менә няшный әйберләре бар аларның аңа Шундый карамастан. йоласы бар инде, Әйе. премьера алдыннан ниндидер бүләк ясап Әйе, алырга. бездә андай әйбер юк. Мәсәлән, премьера вакытында менә мин өйгә кайтканда минем кулыма ул букетлар сыймый. Анда миңа мәсәлән менә мин премьера җырладым, миңа көчкә менә бер менә мондый үлгән биткән роза бүләк иттеләр. Мин аны миңа чәчкә бүләк итсеннәр дип әйтүемнән түгел, менә безнең менә шундый, белмим инде, якын итү үзебезчә шулай бит инде. Менә чәчкә бүләк итү. Менә үзеңә ничек мөнәсәбәтне телисең, нинди мөнәсәбәтне телисең? Шундый мөнәсәбәт белән кешегә бару дигән әйбер бар бездә, име? Белмим инде, миңа менә шулай тоелды. Һәм анда ничектер белмим. Әллә мин генә шулай сиздем аны. Шундый ниндидер холодок, суыклык мөнәсәбәтләрдә. Шунсы белән генә минемчә аерыла. Булай бик ягымлы, ярдәм итәргә тырышалар. Менә мин килдем бит, мин анда гомумән мин телне дә җүнләп белмим. Син мәктәптә өйрәнгәнеңме? Син беләсеңме ничек килеп чыкты? Ул шундый кызыклы факт. Мин мәктәптә алман телен өйрәндем, чыннан да. Менә бит. Һәм мин ул телне шундый сөймәдем. Мин әле шулай килеп чыкты, ул укытучыбызның исем отчествосы урыс. Мин аны алкрешин булган икән. Мин татарча, мин бу телдә бер кайчан да сөйләшмәячәкмен дип берсендә әйткәнем хәтеремдә. Һәм ул шуны ишетеп, Илүсә, алай димә, диде бул миңа. Беләсеңме? Кирәге чыгыр әле ди. Ышанасыңмы? Һәм Каргаган. ничә елдан соң инде? 9 елдан соң, мәктәпне тәмамлаганнан соң, мин бу алман теленә кире әйләнеп кайттым. Бу алман теленнән соң инде минем мәктәпне тәмамлагач, бит инде музыкаль училищега укырга кердем. Анда без итальян теле иде. Итальян теленнән соң мин инде инглиз теленә параллель рәвештә йөрдем. Минем инде кесәмдә итальян теле белән инглиз теле иде. Һәм менә бу язмыш, аңлыйсыңмы? Алманиягә килеп ләгеп, алманча миңа сөйләшергә туры килде. Һәм беләсеңме, мин бу инде икенче тапкыр бу елгага кергәндә дип әйтик инде. Шундый теләп кердем. Менә бусы инде минем осознанный выбор иде. Үзем рәхәтләнеп, мин шундый рәхәтләнеп һәм теләп алман телендә җырладым һәм җырлыйм. Мин шундый сагынам, мин шундый сөйләшәсем килә ул телдә. Кызганычка каршы инде хәзер сөйләшер сәбәпләр юк. Әйе. Тәҗрибәсез югалып бара. Тәҗрибәсез кызганычка каршы ул менә кумсыман кулдан Кими, әйе. Әйе, кызганычка каршы мин инде һич югы берәр шулай подкастлар кайчакта тыңлап алам, җырлар тыңлаган булам. Теге колагымда эленеп калган сүзләрне Аллага шөкер онытылмаган әле дип сөенәм шуңа. Ул түгел, туган телебез онытыла, Ләйлә. Кулланмагач, сөйләшмәгәч, онытыла. Ничек син Казанда яшисең? Юкмы монда синең мөхит, татар мөхите, алар белән аралашырга? Ярамый, мин яшим, Казанда яшәмим. Мин 99% вакытында урыс телендә сөйләшәм. Бик авыр. Кире кайтып монда татар теленә кайтырга. Беренчедән, без күп кенә информацияны урыс телендә кабул итәбез. Бу иң мөһиме минемчә. Икенчедән, менә кабул иткән мәгълүматны без шулай ук Фикерлибез инде рефлексиясыбыз урыс телендә. Урыс телендә кызганычка каршы. Ул ничек безнең кирип кала баш миенә урыс телендә. Һәм беләсеңме, кайчакта шулай килеп чыга, менә мин исемә төшә инглизчә төшә, алманча төшә, кайчакта итальянча төшә, шул сүз татарчасы искә төшми. Менә бу нәрсә белән бәйле белмим.
Ну, чыннан да тәҗрибә җитмәгәнгә. Тәҗрибә. Аннары укымыйбыз, бу инде караул. Мин бит инде бу лайфхакны бит мин караучылар белә инде, мин бит китапларны татарча укыйм. Бөтен таба алганча. Гарри Поттерны тәрҗемә иткәннәр икән, Гарри Поттерны татарча Шулаймы? укыйм. Менә хәзерге вакытта аннары да Бальзакны укыйм. Джек Лондонларны. Менә бөтенесен татарча укыйм. Кайын табасың син ул китапларны? Блошкага барам. Якшәмбе чыга бит. Шунда буламы? Бар, алар. Кызык. Элеккеге шундый яхшы безнең дахи, мәшһүр язучыларыбыз тәрҗемә иткән аны. Аңлыйсыңмы? Шырдый-бырдый тәрҗемәче Бу түгел. шәп лайфхак, мин моны Әйе. нейтермен әле. Ул беренчедән литература кызыклы, име? Әйе. Бөтен илдә билгеле булган. Бөтен кеше яшә аласың. Мин аннары да Бальзакның мондый әсәрен укыдым дип сөйли аласың, име? Икенчедән син татар телендә дә укыйсың. Һәм беләсең, мин аны укыйм, шунысы кызык. Мин ул сүзне белмим. Мин аны кулланмыйм, ләкин мин мәгънәсен аңлыйм. Менә шунысы кызык. Анда менә крючок дигән сүзләрне, крючокның сүзен менә хәбин тәрҗемә әйтергә кушсалар, мин аны әйтә алмыйм. Ләкин мин хәтерлим, менә ул крючок сүзен, ул үзенең пәлтәсен шунда элеп куйды дигән әйбере, аның сүзе бар. Сүзе бар. Әйе. Мин аны хәтерләйм. Ләкин аны укыганда менә ул бер 3-4 тапкыр ләксә миңа, мин инде истә Исеңдә калдырачакмын. калдырасың. Әйе. Шуңа күрә шундый. Әйтәм бит, чөнки мин ерак яшим, татар телендә яшәргә минем кешем аз. Мин үземне контрольдә тотам. Мин тотмасам, кем тотсын? Шуңа күрә. Беләсеңме, ничек тагын мин шундый кызыклы факт. Шулай мин Алманиядә күрештем дә, дусларым белән инде урысча сөйләшә торган дусларым белән. Һәм була бит менә һәрбер телдә менә уңайлы сүзләр тәрҗемә итә алмаслык. Икенче телгә мәсәлән. Моң сүзе мәсәлән. Моң сүзе. Һәм шулай ук мин менә шул тәрҗемә итмичә генә уңайлы бит инде ул. Ул кеше дә аңлый. Әйе. Син дә беләсең ул сүзне. Мин шулай урысчалы, алманчалы сөйләшәм. Өч телне бергә кушам. Әйе. Ике телне, өч телне бергә Чын кушып. күлдә әйткәндә бит менә ул алман, итальян, испан, инглиз телләре алар латиннан чыккан бит инде. Әйе. Шуңа күрә син нинди сүзне кушсаң да, ул аңлашылып куярга мөмкин. Әйе. Һәм беләсең бер нәрсә, шундый кызык факт инде ул. Менә шушы аралаша торган кешем ул лингвист. Бу миңа әйтә, тукта, син урысча сөйләшсәң, урысча сөйләш, җөмләңне төзү. Инде алманча сөйләшсәң, алманча җөмләңне төзү ди миңа әйтә. Мин шуннан да уйланып куйдым. Без бит моны уңайлы булмаганга шулай эшлибез. Башыбызны эшләтергә теләмәүдән. Чөнки безнең сүзе онтылган, мәсәлән, яки без җөмләне киредән төзергә иркәбез. Шуңа күрә бу инде тиз генә теге шулай да сүзләр онтыла. Менә шулай. Әйе, менә кара, ансы да бар, ләкин без бит үзебезне контрольдә тота алмыйбыз. Бар шундый татарлар арасында татар телен саклап калырга кирәк дигән кешеләр име. Бар яңа сүзләр дә керсә була, яңа сүзләрне белән дә куллансак була дигән менә теге күптән түгел Телеграмның тәрҗемәсе барлыкка килде ишин татар теленә. Телеграмның менә алманың тәрҗемәсе бар. Һәм күп кеше инде нинди сүз уйлап табабыз сторис сүзенә, ничек итәбез. Яңа сүзләр уйлап чыгаралар инде. Чөнки токмаза сүзе дә булды анда, име? Токмаза сүзен ничек аңлыйсың? Мин бөтенләй аңламыйм. Улар тәрҗемә итеп куйдылар токмаза сүзен, име? Мин аны менә булган яңа сүз кабул итәйле. Ул аны сторис урынына токмаза дип куйдылар. Аннан соң да киттем. Айслопа әйтә, мизгел варианты туры китергә мөмкин. Чөнки бер мизгелдә саласың да 24 сәгать яши дә ул бетә. Менә шундый вариант. Әйе. Бик зур спорлаштылар да ибары сторис дип калдырдылар ахырдан. Шулаймы ни? Әйе. Шуның белән шул булды бу. Күпме талашып, сугышып. Юк, анда талашы булмады, бик зур спорлар булды. Мин ничек бирелгән икән, егетләр тәрҗемә иттеләр икән менә бу алманы, Телеграмны. Димәк, алар аны эш сарыф иттеләр. Алар ничек телиләр, шулай эшләргә тиеш, минемчә. Мин риза. Мин ашамый икән, мин тотам да үзем тәрҗемә итәм. Аңлыйсыңмы? Синдер. Менә шулай фикерлим. Шуңа күрә әйтәм бит, менә хәзерге балалар белән сөйләшкәндә, аралашканда татар телле балалар белән, алар өч телне бутап сөйләшәдер. Алар сиңа донат дип әйтәләр, име? Хәйрия дип әйтмиләр алар, садака дип әйтмиләр. Алар донат диләр дә куялар сиңа. Син аны аңлыйсың. Анысын дир урыс сүзе дә куша анда. Анда һәм сүзе татарча инде, име? Ләкин кушылган сүзләре менә шундый. Бу да нормаль. Әлбәттә. Ләкин син әйтмешли иренәбез. Һәм шулай итеп, тел үзе менә мышца, телнең мышцасы да иренә торган. Шуңа күрә дөрес итеп
англичаннар бит англичаннар дөрес итеп сөйләшергә тырыша Әйе. кайберләре. Матур итеп. Кемнәрдер исән бөтен моны авызында кашамыни. Мгм. Менә шундыйлар да бар. Шуңа күрә безнең үзенең теленең мышцасы да иренергә өйрәнгән һәм күп очракта инглиз телендә дә бит менә because дип сөйләшмиләр халар. Cause диләр. Кыскарталар. Кыскарталар. Чөнки шулай җиңелрәк. Бу да. Менә әйтәм бит, төрлечә карап була бу ситуациягә. Әлбәттә, күп кенә телләр үзләренең үзгәрү чорларын кичерәләр. Ул безнең татар теле генә түгел, урыс теле шулай ук. Мәсәлән, шул ук Алманиядә урысча сөйләшә торган урыс гаиләләре, аларның балалары урысча сөйләшер микән дигән бик зур сорау шулай ук туа. Чөнки ул садикта сөйләшә алманча, мәктәптә сөйләшә алманча, Бүтән контент алманча. Алманча шулай ук. Америкада яши икән шулай ук. Бу инде һәрбер илнең үзенең шундый проблемкасы. Әйе. Проблема да әйтмәсен, бу шулай ук цикл. Бу Әйе. циклдан бөтен телләрдә уза, бөтен халыкларда уза. Үзеннән тора инде чыннан да. Телисең икән үз телеңне, туган телеңне белдергә. Син үзең әзрәк кенә инде өстәмә эшләргә тиешсең үзеңне. Әйе. Аннан соң беләсеңме, ул бит әле татар теле генә түгел, татар теленең үзенең диалектлары, сөйләмнәре бар бит. Шуңа күрә теге актанышлар үзләренчә сөйләшәләр бит инде. Әйе. Чүпрәлләр, үзләренчә сөйләшәләр. Һәм менә ул да китеп бара бит инде. Ул барыбер ниндидер изюминкасы бар аның. Һәрбер регионда дип әйтеп булмый инде, безнең Татарстаныбыз андый ук зур да түгел. Юк, менә Әстерханда да, Әстерхан татарлары, аларның да үзләренең ниндидер сөйләшүләре бар. сөйләмнәре бар, диалектлары. Себерләрнеке дә. Әйе, Син шуңа ул калуын телисеңме, яки әдәби телдә сөйләшүе дөресрәк дип уйларыңмы? мин калуларын телим. Әйе. Аерылып торсыннар. Аерылып торсыннар өчен. Ул әлбәттә, мәсәлән, телевизорда кытта дип сөйләшүчеләр бик үк матур күренеш түгел. Телевидениедан гомумән әдәби телдә чиста, софт татарча сөйләшә торган диалектсыз алып баручылар булырга тиеш. Ә инде регионнарда минемчә ул бик матур шундый Аерылып тора торган бер эш инде. төсмер бирә торган, ниндидер шарм бирә торган элемент. Акцент сыман шулай ук. Мәсәлән, мин Алманиядә менә сүз уңайыннан. Миңа әйтәләр, син бит Рәсәйдән, синдә урыс акценты юк диләр. Мин әйтәм, ничек инде, мин бит Рәсәйдән. Юк, синдә дә урыс акценты юк диләр. Мин әйтәм, бәлки татар акценты. Юк, синдә бар акцент, ул урыс акценты түгел. Мин әйтәм, димәк татар акценты. Алар син таныйлар име, менә син йөргәндә урамда, менә син урыс икән, или Рәсәйдән икән таныйлар име? Күреп алгач сине беренче тапкыр. Алар түгел, аны мин дә күрәм. СНГдан килгән яшәүчеләрне күреп була. Ничек аерыла ул? Менә әйтәләр син хәзер. Менә мин күз карашыннан аерам. А. Күз карашыннан, аннан соң киемнән. Аннан соң гомумән Үз тотышыннан менә образдан, кыяфәттән. Чөнки беренчедән СНГдан килгән хатын-кызлар турында сөйләгәндә, алар күбесе шибәрләр. Бездә гомумән менә Казанга чык, ике хатын-кызның да түгел, бөтенесе шибәр. Менә кайсын, менә барысы да матурлар. Әле алар барысы да шундый купшы киенгәннәр, минималь булса да прическа бар, аннан соң макияж. Әйе. Мин аны беләсең, менә шул Алманиядә гына сиздем. Чөнки менә мин анда утырдым, менә ничектер шул җәмәгать транспортына. Анда наколкалар, монда ниндидер. Бу ниченче еллар? 13-нче елдан 15-нче елга кадәр. Монда ниндидер алкалар, теге туннель инде. Әйе. Бездә андый гомумән юк. Ул хәзер безгә килеп кенә җитте әле. Аннан соң юылмаган чәчләр, ул тырнаклар. Мин гомумән шок каттым. Һәм бездәге шундый үзләрен караган
шибәр, тырыш кызлар. Юк, мин әйтмим, анда теге тырышлар түгел, анда да тырышлар бар, шибәрләре дә бар. Ләкин менә без Сирәк булып чыга инде. әйе, ул ниндидер Андагы иратларга кирәкме соң шибәр булу хатын кызның? Күп очракта карыймы, теге егете теге зәк кенә үзен караган кебек тоела. Егетләргә нәрсә карарга? Башын чуды да чыкты да чиста кием киеп, уже караган булып чыга инде. әйе. Янында ниндидер зәк шыксызрак кыз бара инде. Теге Европаны да, Американы да карасаң индеме? Һәм ират сизми кебек. Шулай булырга бу норма алар өчен. Матурлыкны эзләми кебек тоела андагы егетләр. Минемчә дә шулай. Анда ничектер бәлки кешенең күңел сыйфатларына күбрәк игътибар итәләрме соң? Алар бит ябык дисең, күңел сыйфаттарын ничек күреп алып буласың, менә ничек сизедем икән. Менә чыннан да мин анда Аралашудан карыйм, бәлки. ниндидер кызлар, бразилиан кызлар, анда испан кызлар, кыска тобик киедә дә мондагы эшләреннән чыккан нәмәнди берничә теге Әйе. мой диләрме шул. Име, һәм бернинди комплексның кахарфысы да юк. Юк, Алар юк. сизмиләр дә андый проблема бар икән. Минемчә, менә шушы комплекслар белән бәйле. Безнең кызлар күпкә комплекслырактыр. Шуңа күрә алар үз-үзләре артыннан һәрвакыт карап йөрергә мәҗбүр. Аннан соң бәлки конкуренция да бардыр. Әйе, атында конкуренция булмагач, әйтәм бит, нигә анда Европада хатын кызлар матур түгел дип әйткәндә, кемдер әйткән яны, инквизициядән соң бөтен булган геннарын, матур хатын кызларның геннарын Шулайдыр. бетергәннәр дә куйганнар. Анысы да бик мөмкин. Анысы да бик мөмкин. Аңа карамастан, анда ничектер әби бабайлар яхшырак хорошо выглядят. Аларны үз теге өлкән яшьтәге апалар, алар үз вакыты җиткәчтен үзләрен карый башлыйлар булып чыга име? Саклый Минемчә, бу башлый. беләсеңме, вакыт белән дә килә. Менә зумер диләр бит инде. Менә бу зумерлар чоры, бәлки менә теге үз-үзеңнең тәнеңне кабул итү, үз-үзеңне ничек бар, шулай кабул итү. Әзрәк кенә исле булып йөрисең, Әйе, менә бу шушының белән дә бәйледер. Менә бу әле без синең белән сөйләшүдән менә мин рассуждение гомумән. Белмим, бәлки шулайдыр. Аңа карамастан, менә безнең СНГдан килгән җырчыларыбыз, мин алар белән күбрәк аралаштым бит инде. Алар күпкә шибәррәк, алар аерылып торалар сәхнәдә. Һәм аларга карау да рәхәтрәк. Миндән тамашачы буларак та әйтәм. Менә ничектер алар үз-үзләренә игътибарлырак, үзләренең эшләренә игътибарлырак. Күп очракта психологлар әйтә бит, кыяфәтең матур булса, син эшеңдә уңышларны тизрәк аласың дигән әйбер бар. Чөнки безгә үзебезгә чыннан да матур кешеләр белән аралашырга, аларны якын итәргә, үзең янында тоторга рәхәтрәк. Әйе. Шуңа күрә матур булып тугыз. Миннән бер генә киңәш. Юк, гомумән менә безнең Казан шундый матур кешеләргә бай. Шуңа күрә сине күңел кайтарды инде, име? Җан тартты, кан тартты, яңадан Алманиядән монда кайтырга. Син беләсеңме, ничек килеп чыкты? Мине бит инде анда проектлар үзенә җәлеп итте ул вакытка. Һәм мин күп тә уйлап тормый, яшәү урынымны Казан дип сайладым. Һәм мин Казанда яшәргә теләдем. Чөнки бездә бөтен уңайлыклар тудырылган. Тарихы бар, заманча. Монда гөрләтеп метро салып яталар, казып яталар. Шуңа күрә минемчә Казан бик уңайлы, рәхәт шәһәр. Һәм ул минем мөхитем. Инде анда барып килергә көненә ничә самолет очып тора Мәскәүдән. Шалт-шалт. Ул бик уңайлы хәзер. Менә мин үзем сәяхәт иткән кеше буларак, икенче илләрдә яшәп алганнан соң, мин ничектер Казанда яши алмыйм. Шулаймы? Әйе. Мин геләйтәм аны, Казанда Казан иң яхшы шәһәр, иң яшәр өчен, ләкин мин инде менә бөтен всё. Минем белән мин бәйли алмыйм Казан белән үземнең тормышымны. Ничектер тагын да яхшырак урыннар бар. Анда күрмәгәнмен икән әле, анда да булып карарга кирәк дип мин гел эзләнәм. Бәлки сиңа күбрәк сәяхәт итәргә кирәк. Менә инде чыннан да. Чөнки минем тормышымда шундый күп булды сәяхәтләр, Чыгышлар чыгышлар. артык ил. Ой, белмим, мин шутлаганым юк. Ничек йөрелде ул? Шинчерче булганга күрә, шулай. Әйе, бу минем
профессияма рәхмәт. Чөнки мин шушы профессиям аркасында бик күп илләр, җирләр, шәһәрләр, ул Рәсәй буенча да шулай ук күп кенә регионнарны күрү бәхетенә ирештем. Күреп буламыз, менә күп Юк, кешеләр әйтә, киләм дә, отельне күрәм дә, моны күрәм дә, ишеп китәм дә. Әйе, аңа карамастан син барыбер кайчакта була, син аның бит кешеләр белән дә шулай аралашасың. Кайбер чакта шундый чаклар, кайбер чакта шундый чаклар бу. Тел байлыгы. Әйе, моны кисеп атырсыз. Кай вакыт килеп чыга. Яки син инде йокламыйча шәһәр карарга китәсең. Бу инде күбесенчә шулай күрелгән шәһәрләр. Йокламыйча. Син вакытта ял итәргә бирелгән вакытыңны Ресурслар җитәргә тиеш бит. Ресурс бит булырга тиеш әле сәхнәгә дә чыгарга. Яшь чакта ресурсны үзең хәтерлисеңме? Әйе. Без бит таңга кадәр сикереп биеп җырлап, икенче көнне беренче парга килеп утырырга бер дигән Әмнә хәзер свежий. әмнә хәзер. Хәзер уже юк. Йокыны Йокыны сайлыйсың. сайлыйсың. Әйе. Шуңа күрә менә һәрбер әйбернең үз вакыты бар. Әйе, менә 150 яшьне син дә кенә күзеңне дә йомдың, теге ой дип битгә. Бәлки ул яхшы хатирәдер, ләкин ниндидер авырлыклар булганы сизелгән кебек булды. Ул кайчакта шундый уңайсыз билетлар алынган, ул төне буе аэропортта утырып чыккан чаклар, син йоклыйсың килә, син уже мин утырып та йокларга әзер, но мин йоклый алмыйм. Миңа ятырга кирәк, миңа башымны салырга кирәк. Әле ул ниндидер уңайсыз теге тимер утыргычлар, анда туңасың да син, анда төрле ситуациялар булганы булды. Ул чакта бит әле мин музыка училище студенты, акчада юганда гостиницада йокларга утырасың инде менә шулай. Аннан соң самолетка утыру белән баш тию белән шул 2 сәгатьтә, 3 сәгатьтә йоклап аласың да алга шәһәр карарга. Бу менә шулай гына була ала. Сиңа да берәү дә 5 көн алдан җибәреп, шәһәрне күрсәтеп. Әсәрә китә, ял итеп алгыз, спага барып кайтасыз. Ә син андый булуын телисеңме? Менә син йолдыз, шундый хәтлек көтелгән йолдызга әйләнеп, шулай итеп син чакырсыннар өчен. Андый бармы синең башыңда ниндидер максат? Мин андый илләргә барып, гомумән турист буларга телим. Эш белән түгел инде. Эш белән түгел, әйе. Эш белән баргач, син барыбер эшкә настроен. Синең барыбер 2 көннәнме, 5 көннәнме ул концертың булачак. Һәм син анда... Син әзрәк кенә ашап тора инде башыңны әзрәк кенә. Әлбәттә. Мин гомумән супер ответственный кеше, мин былай гына шәһәр карап йөри алмыйм, ул минем барыбер башымда утыра, әйе, мин күрәм, теге фиксация бара, ләкин ул барыбер хәтердә. Нәрсәсе авыр соң ул сәхнәгә чыгып җырлау менә? Действительно. Әйе. Чыгасың да һәм авызыңны ачасың да, җырлыйсың да. Битте китте вәсәләм. Нәрсәсе уйлап бирәсең. Син йотлыгам дип куркасыңмы, тавышың бетер дип куркасыңмы? Нинди куркулар синең башыңда? Бу бөтен комплекс инде, әлбәттә. Бу гомумән программадан тора. Авыр программа була. Ул Гафу итегез, зинһар өчен. Ул гомумән авыр программадан тора минем бөтен программаларым. Миңа җиңел әсәрләр кызык түгел. Такмаклар җырламыйм бит инде мин. Әйе. Ул һәр вакыт ниндидер югары ноталар белән әсәр булачак. Җыр булса инде бу, әле бу үзебез иҗат иткән, студияда язылдырылган җырлар. Әле бит аннан башка ул мәсәлән развернутые ариялар, трехчастные, анда бар речитативы, анда бар медленная часть. Салмак шыры өлеше. Салмак өлеше. Аннан соң тиз өлеше бар. Ул ариялар 8 минутлык, 12 минутлык булырга мөмкин. Һәм анда син техник яктан, вокаль техника ягыннан синең организмың җырлый. Син генә түгел. Монда чтобы не было сбоев. Үпкәләр дә керә, диафрагма да керә, монда связка. Монда тавыш ярылары, монда дыхательная система, монда гомумән рефлекторный менә бу мышцалар инде, Аннан соң ул шулай ук йокыдан тора. Мәсәлән, син начар йокладың, йокламадың, шәһәр карап йөрдең. Син инде мондый арияны
скандачка жырлап булмый. Иә. Аңа әзерлек керек. Ул теге әле бу сәхнәгә чыгыр алдыннан, бит сәхнәгә чыгыр алдыннан син аны 1 ел дәвамында бу минимум син аны әзерлисең, син аны өйрәнәсең, аннан соң бара впивание чоры периоды, син аны впивать итәсең, син аны үзеңнеке ясыйсың. Ул менә сиңа башта күлмәк теккәндә башта выкройкаларын алалар, аннары утырта башлыйлар. Менә шушы утырту чоры мәсәлән. Аннан соң әле гына бит әле ул барып җитә тамашачыга. Син бит җырчы гына түгелме? Оңладым мин әле генә, җырчы гына түгел, син бит әле артист. Әйе, син бит әле аны Яшәп ноталарны алырга гына, тиешсең, әйе. ноталарны гына җырламыйсың, син үзеңнең образыңны тамашачыга җиткерергә тиеш. Мәсәлән, син, менә күбесе беләдер инде, образ Кармен мәсәлән. Әйе. Таныш булган инде. Таныш булган образ инде, әйе. Мин бит инде беркайчан да Кармен булганым юк. Ләкин менә монда импативный хисләр булырга тиеш. Эмпатия. Менә мин Кармен булсам, менә шушы арена, менә шушы фразаны мин былай итеп җырлармын микән? Яки былай итеп җырлармын микән, мәсәлән? Ничек, нинди күз карашы таләп итә менә бу фраза? Аны бит һәрберсен уйлыйсың. Карменны бит син барбы итальянча җырлыйсыңдыр, урысча түгел. Беренчедән, Кармен минем образым түгел. Аны место сопранолар җырлый, минем тавыш түгел. Улар шулай да бүленә әле булыймы? Әйе. Икенче тавышлы кеше җырлый алмый. Кыяфәт кенә түгел монда, тавыш монда иң беренче урында. Монда иң беренче тавыш. Синең тавышың туры килми икән, син аны җырларга теләсәң дә сине җырлатмаячаклар. Мин Карменны җырларга теләсәм дә миңа Карменны бирмәячәкләр. Чөнки ул минем тавышыма туры килми. Анда чөнки шундый астагы ноталар симез диләрме соң инде? Мясистые низа булырга тиеш. Мин белмәгән, бу минем яңалык булды минем Бу өчен. тембр. Тембр ул инде тәрҗемә ителә төс дип. Тавыш төсе дип атала инде ул менә. Тәрҗемә итсәк. Менә шушы тавыш төсеннән тора. Менә хәзерге язылган опералар, либреттолар име, чыга бит син карап булат, ул опера булып саналамы? Әйе. Спектакль. Анда инде синең тембрыңа туры китерерлек итеп эшләнелгән булып чыга ул. Ул сине күзаллап эшләнелгәнме? Ничек уйлыйсың? Кемдер булган микән синең ролеңә тагын син дублерың бармы? Менә. Дублерым минем юк. Һәм бу бик опасная штука дип әйтер идем. Чөнки дублерлар булырга тиеш. Һәрбер операда булырга тиеш дублер. Дөнья хәлен белеп булмый. Драма театрында 2 состав. Опера театрында шулай ук 2 состав булырга тиеш. Безнең штат булмау сәбәпле, менә бу проект, ул проект буларак кына булганга күрә, безнең икенче состав юк, кызганычка каршы. Һәм мин инде аны менә Линариялар белә инде, минем иптәш кызларым белә, 1 айга кадәр минем башлана инде режим оперы. Всё. Мин теләсә кая йөрмим, теләсә кая түгел инде ул, мәсәлән, чакырган җирләргә мин инде уйлап кына, мин монда барсам, ничәдә кайтам. Мин моннан кайтканнан соң икенче көнгә ресурста буламмы? Бу репетициядан соң тагын нидә чара булса, мин әле уйлыйм, бу чара була бит әле. Шуңа күрә мин монда бармыйм, чөнки мин чарага минем ресурсым калмый. Ул һәрвакыт шундый экономный режим. Нидидер токсичный кешеләр белән гомумән аралашу туктала. Теге әле кайчакта Без күрмәгән чаклы эшләнәйме әле? Әйе, бу әле тамашачы күрмәгән. Помимо репетиции дип әйтик инде, бу репетициядан кала. Кымбагыш кимергә ярамый. Юк инде алар. Тондырма ашамыйсың, шарф киеп йөрергә. Юк инде алай юк түгел. Аңа карамастан, мораль яктан мин инде, минем опера. Мин шушы операга әзерләнергә тиеш. Чөнки мин авырсам, минем урынга җырларлык кеше беренчедән юк. Икенчедән, ширле киләү җырлау ул нык авыр һәм энергоемкий эш. Тагын да начарак, чөнки син аннан соң тагын 1 ай түгел, бәлки 1 ел терелергә тиеш. Шундый моментларда бул. Ширле киләй җырлаган моментларда булды. Анысын да әйтмим, температура киләй җырлаганнар да булды. Аны берәү дә белми, сизми һәм ул шулай булырга тиеш. Тамашачы белергә тиеш түгел. Синең ишеңдә нәрсә кайнаганын, син ничек дулкынлануың,
сәхнәдә образ торырга тиеш. Һәм тамашачы менә шушы образны гына тоярга, ишетергә, күрергә килгән. Һәм ул синең проблемаларыңны белергә тиеш түгел. Тамашачы менә сине таныймы? Ул нинди ул син тамашачы? Ул ничек сине яратканын сизәсеңме? Сәхнәгә чыкканда. Әйе, сизәм. Менә ул бер генә спектакль куйганда ул бик үк сизелеп бетми. Мәсәлән, Тинчурин театрында 2022 елда без бит 5 көн рәттән шушы Кара Булат операсын бирдек. Менә анда сизелә. Менә бүген безнең тамашачыбыз шундый булды. Кичәнге белән чагыштырганда. Бүген менә мондый, иртәгә, икенче көнгә менә мондый. Ул һәрбер көннең үзенең энергиясе була. Шул ук без, шул ук музыка, шул ук декорациялар, шул ук театр. Анда бит тамашачылар, бит берсен таныш түгел. Нигә синхронлашалар микән шулай? Синхронно утырып карыйлар име? Менә мин аны шундый көн сайын нинди дә булса спектакльләр, перформанслар булган көннәрне мин аларны тоям. Бер генә көнне юк, ул бер көнне дә сизәсең, сүздә юк. Аермасын гына күрмисең, әйе. Моны Зөлфәт Закиров килеп әйткән, Тинчуринда эшләүче артист. Ул да әйткән, бер көнне чыгасың сәхнәгә, бер төрле кабул ителә. Икенче көнне чыгасың, шул ук бер әсәр. Шул ук бер әсәр. Тамашачының менә 2-3-4 тамашачы үзгәрә дә. Име? Ничек аерыла? Карале, кызык шундый менә бу. Шуңа күрә без генә аларга ничек әйтергә, урысча, не только мы воздействуем на них. Также они на нас. Эшләнә торган эш инде. Алар да бер-беребез аша без энергияны алабыз, алмашабыз энергиялар белән. Менә синең ирең, ул ничек карыйсың менә шундый син бирелеп эшкә? Ул икенче урында булып чыгам синең ирең, синең башыңда. Ничек ул синең барлыкка килә? Менә бу синең икенче бер айдан соң опера. Син ирең әйтәсең, всё, минем оперный режим дисәң, син ничек кабул итә аны? Беренчедән, мин бәхетле кеше, минем хәләл җефтем мине аңлый, һәм ул миңа теләктәшлек күрсәтә. Бу минем өчен бик зур бәхет. Һәм бәлки безнең менә шушы союзыбызда шушы музыка берләштергәндер. Ул аңлый, һәм инде мин теләмәгән эшләрне гомумән ул миннән таләп итми. Менә җыштырылмаган. Менә миңа ял итәргә кирәк. Кай вакыт, мәсәлән, минем шундый була, нон-стоп көннәр, көн сайын чара. Көн сайын чара. 2дә булырга мөмкин син чара? 2дә чара, 3дә булырга мөмкин. Мәсәлән, менә мин хәзер сездән китәм чарага, шулай ук. Шуңа күрә бер көн кай вакыт була ара, шушы бер көндә мин җыштыра башлыйм. Ул әйтә, ни эшләп ятмыйсың? Ял ит, йокла туйганчы. Китап укы, телевизор кара, гомумән наполняйся диде ул миңа әйтә. Менә шушы көндә миңа җыштырып мин энергия алдым, мәсәлән. Шундый көннәрдә була. Аны менә көнгә көн туры килми. Ул кайчакта менә бик каты бирелеп эшләнгән моментларда идән җурлык ресурс әлбәттә калмый. Кайчакта менә шушы идән җуып мин ял итәм. Юк, бар шундый мәзәк. Аргансыңдыр, жума, иртәгә җуырсың ди. Әйтә торган ират. Нигә үзе җумый алайсың ди? Синең бармы момент ират? Кирәк булса ул юа. Әйе, әлбәттә. Бу синең эшең, бу минем эшем дип безнең гаиләдә тору юк. Ул да юарга мөмкин. Машалла. Син әйтәдең, менә бер сөйләшкәндә концерт булдырасым килә, үземнең концертымны эшлисем килә, ләкин мин уйлап тапкан концертның дәрәҗәсенә китерә алмаганга күрә әлегә эшләнелми дип. Менә нәрсә шунда сөйп китәр, менә кызык шуны тагын бер тапкыр әйтсәк кенә сөйләш булыр. Ул чыгымнар, әлбәттә. Акчалата. Әйе, акчалата, финанслардан тора, әлбәттә. Чөнки мин күз аллаган концерт, ул сыйфатлы концерт, ул оркестр белән концерт. Сәхнәсен күз алдына китерәсеңме? Казанда буладыр бит инде ул, Казанда. Кайсы сәхнәсендә син күз алдына китерәсең? Менә сиңа дөресен генә әйтим, безнең Казаныбызда бик матур заллар бар. Ләкин
Belki Камал театрының яңа зданиесінде, бинасындадыр синең сәхнәң. Белмим. Әле бит без аны күрмәгән. Мин аны күрдем. Әле син күргән инде. Мин аны Шуңа күрә күрдем. син әйтә. Ну, димәк син әйтә алмыйсың, сиңа туры килерлек сәхнә бар дип әлеге вакытта. Мәсәлән, Уникслар концерт залы ул орган зал, минемчә. Менә шуны әйтәскә, Ул шундый орган, ул әйтә, калдырыгыз мине. Мин ял итәсем ярыймы мин үләм ди. Җибәрегез мине. Ну, аңа реконструкция кирәк әлбәттә. Ул бик орган. Аха, ярар. Аннан соң БКЗ сәхнәсе ул Классикның классикы име ул. Әйе. Анда органнарны туры килми. Ул туры килми. Аннан соң сәхнәсе дә зур түгел, Кичкенә. тирән түгел аның сәхнәсе. Аннан соң бар безнең Тирәннәре бит ул театрларның сәхнәсе генә тирән була ала Әйе. кебекчә. Ул Тинчурин, Качаловның тирән икәнен хәтерлим, Камалныкы. Әйе. Буларныкы тирән Шундый драма театрлары да гына. булып чыга, сиңа кирәк булган име, теге оркестрда сыйсын өчен. Әйе. Аннан соң пирамида бар инде. Пирамида Аның флёры туры килми кебек теге име. Әйе. Менә ничектер. Тот. Әйе. Һәм беренчедән сәхнәсе юк сыман. Менә ничектер площадкасы юк сыман. Аннан соң ярар инде площадкасын гына инде. Ярар инде дисең, аннан соң Перфекционист кешегә уже башында булган әйбер булса, менә авыррак. әйе. Димәк, сәхнә юк безнең беренче проблемамыз. Менә шунда туктала. Ярар, күз алдыга китерик, менә ул сәхнә бар дийме? Һәм акча да бар. Менә нәрсә әйтеп, ничек әйтеп күз алдыбызга китерәбез без концертны? Нәрсәдән башлана? Минем иҗатым бит гомумән татар халык җырларыннан башланды. Мин музыка көллиятендә укыдым татар халык бүлегендә. Ой, җаны, вай җаны җырладым. Әйе, примерно так, әйе. Шуңа күрә ул минем часть меня, ул минем бер өлешем. Монда кушасың килә индеме? Күрсәтәсең килә. Шу халык җырларын күрсәтәсем килә. Аннан соң инде мин консерваториядә академик музыка бүлегендә укыдым. Әлбәттә, монда инде серьезная классика диләр инде аны. Шул музыканы да күрсәтәсе килә. Аннан соң минем тормышымда бар классик кроссовер стиле. Ул инде эстрада белән классиканың киселеше. Аннан соң бар ниндидер минем эстрада ягым. Һәм менә шушы минем барлык урысча әйткәндә грани. Бөтен якларымны күрсәтәсем килгән концерт. Бу катлаулы. Монда режиссура да кирәк, бер-берсе белән кушырга бу әйберләрне име. Ну, кайсы концертларда син бит карыйсыңдыр концертларны име? Теге Адельның, бәлки, теге Backstreet Boys'ларның концертларын, аннан соң кем белән тагын. Ну, бусын Егор Кридның концерты бик мактадылар. Менә син карамаган иманы? Юк, карамаган. Аның менә аннан соң бер концертка бара алмыйм инде дип язган әлләнчә кешене күрдем. Котышкыч акчалар бетереп име. Аны, конечно же, тамашачысы да йөзләгән, меңләгән име. Шуңа күрә анда шундый бәя кертә ала 60 миллион шунда сәхнәгә генә керткән ул. Менә 60 миллион әле бу. Ул эшләгән шундый менә шын бәйрәм эшләгән үзенең фанатларына. Нәрсәдер оча, нәрсәдер керә. Монда килгән билгеле тамаш йолдызлар да кушылганнар аңа име. Теге шундый зур яхшы концерт. Тамашачыны хәзер удивить. Теге Айдар Галимов кебек сәхнәгә басып әзәк концертын торсаң, бу инде җитми. Айдар Галимовка җитә. Әйе, гомумән хәзерге тамашачыны удивить сложно. Авыраларны нәрсә беләндер. Шуңа күрә монда чыннан да бик күп чыгымнар сорала торган концерт. Бу минем хыялым. Бәлки берәр кайчан ул тормышка ашар. Әлбәттә, миңа ирем әйтә, әйдә кредит алабыз да сиңа концерт ясыйбыз. 10 ел түлибез ул. Аннары 10 ел түләргәме ул кредитны чыннан да. Юк, мин моңа әзер түгел. Юк, әмма белсәң бит, элекке вакытта булганнар меценатлар, алар күргәннәр инде булса да билгеле шәхесләрне. Һәм бу билгеле шәхесне мин спонсорлык итәм. Аны барам үстерәм. Чайковский мәсәлән. Әйе. Андый кешеләр хәзерге вакытта юк име, андый тренд та юк кебек тоела.
Белмим тагын, бәлки тренд башка әйберләргәдер хәзер. Мәдәнияткә түгел. Биналарга, мәчетләр салалар. Бу да бит яхшы традиция. Ул да яхшы салсыннар. Аннан соң хәйрия, балаларга ярдәм итү. Мин гомумән концертлар ясыйм һәм алар хәйрия концертлары. Аннан кергән чыгымнар түгел инде акчаларны мин республика клиника хастаханәсенә җибәрәм. Шуңа күрә әлегә шулай. Дуслар, безнең бустиебыз бар. Анда без айрым махсус сорауларны бирәбез кунакларга. Ул җавапларны шунда салабыз. Аларны карыйсыгыз килсә, сылтама аша узып, карарга онытмагыз. Кайнатма. Илүсә, ничек карыйсың син юрауларга? Яратасыңмы юрап алырга әзрәк кенә? Таро карталары мәсәлән. Беләсең, мин аларга ышанып ук бетмим. Ләкин ул теге урысча әйткәндә любопытство, кызыксыну мизгилләре бар. Яхшы. Безнең шундай рубрика бар, юрау рубрикасы. Аны Ильяс Гафаров әзрәк кенә яңартты. Һәм хәзерге вакытта без сиңа 5 җыр бирәчәкбез, Ями Music Label-ыннан. Син шуларның 5сеннән берсен сайлап аласың. Һәм шунда без җавап эзлибез сүзләрдән, диме? Ләкин безгә башта сорау кирәк. Нинди сорау бирәсең син менә бу җырларга? Тиздән минем җырым чыга. Менә шул җыр уңышлы булыр микән? Тамашачының күңеленә ятыр микән? Хит булыр микән дип әйтмим инде. Гомумән уңышлы җыр булыр микән? Натальная карта дигән шоу бар име, урыслар контентында. Һәм анда Валерий килде. Һәм Валерия сорау бирде. Моя песня, минем җырым уңышлы булырмы, я котышкыч уңышлы булырмы? Теге вариант та бирми. Менә шундый сорау бирде. Әйдә, шулай эшлибез. Минем яңа җырым уңышлы булырмы, яки котышкыч уңышлы булырмы? Шәбит, галәм, теге вселенная, ул барыбер, теге аның уже вариантлары юк. Уңышлы гына әйтә торган варианты бар. Кара, монда име Гауганың боз дигән җыры име. Фида, Усал белән Малси Music. Тәрәздән карап торганда Ания Фәйзрахманова. Бармак эшләренә кадәр кайнар төркеме. Шундый рәхәт Айрат Хайруллин. Кайсы җырны сайлыйбыз? Шундый рәхәт. Шундый рәхәт, яхшы. Кара, 2 минут та 57 секунд. Кайсы моментны сайлыйбыз? 37 секунд. 37 секунд кыта безгә җавап бирә. Илүсәнең яңа җыры уңышлы булырмы? Я, котышкыч уңышлы булырмы? Тыңлыйбыз. Елмай шундый рәхәт бүген хәтта кояшта айныган сәлам бирә шундый усал юлчыларга. Әсим баса пипә кебек җырлар, Әлфия кебек яратган. Минемчә котышкыч уңышлы булачак. Кара, ниндидер авырлыклар булырга мөмкин име? Ләкин дә әпипәпе кебек җырла. Анысыңмы? Бу бит инде чыннан чын күңелдән юрау. Котышкыч уңышлы булачак. Юк, мин шуны гына теләп калам. Менә күп кеше килә монда име кунакка. Һәм әйтә, минем китабым чыгармы? Мин яңа роль алырмы? Әйтәм, чыгар. Минем булыр. Әнегә синнән сорыйсың. Бит инде аңлашыла. Синең теләгең бар. Менә нинди булыр ул уңыш? Бу икенче сорау. Һәм бу чыннан да менә бу җыр уңышны Рәхмәт, әйдә. Сиңа рәхмәт, Илүсә. Шундый рәхәт тапшыру булды минемчә. Тагын көтеп калабыз, чөнки әйткәндә, җитмәй кебек тоела миңа, аралашасы килә тагын да тагын. Ләкин безгә монда инде кул булгыйлар. Тәмамлагыз, тизрәк тәмамлагыз. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт сиңа. Кайнатма.